Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları, stüdyoda Gülnaz İbrahimova bugünkü çıkarılışta. Barысы da bir maydanda Tataristan'da Saban toyu gürli. Bu atibeginde uzgan bayramlarda bizning haberçilerimiz de qatnaştı. Ekologik Yaz Respublika aksiyasında aktif qatnaşuvchilar kimler? Bo'laklov tantanasidan maxsus reportaj. O'zingniki o'zakda o'zbek pulovi ne uchun mashhur? Икмәк булса, җырда була диләр. Милли бәйрәмебез Сабан туе нигезендә әнә шул икмәкне үстерүче игенчеләребез хезмәтен олылау ята. Шушы көннәрдә Татарстанның һәр районында диярлек Сабан туе бәйрәмнәре узды. Хезмәттәшебез Фәннур Хәсәнов туган авылы Буа районының Яңа Тинчәле Сабан туеннан махсус репортаж әзерләде. Туган ягын сайлап алмый кеше, элешенә тигән кемеше, ерак юлны якын итеп менә авылыма кайтып килешем. Әйе, ул көнне бик күпләр үзләренең туган ягына Буа районының Яңа Тинчәле авылына ашкындылар. Сәбәбе дә зурдан, сагынып көтеп алган Сабантуй бәйрәме бит. Олысы, кешесе, карты, яше дигәндәй бердәмлек ял итү паркына җыелды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Ринат Рәуф улы Гайзатуллин, Татарстан Республикасы финанс министры Радик Рәуф улы Гайзатуллин, Позис акционерлар җәмгыяте генераль директоры Радик Шәүкәт улы Хәсәнов, Ранис Рафис улы Камардинов, Буа муниципаль районы башлыгы, Заря җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте генераль директоры Фәрит Мөдәрисов һәм башкалар күренекле шәхесләр, кунаклар түрдән урын алдылар. Бәйрәм Коръән дугасы укып башланды. Менә бүген инде мин шул кадәр шатланып кайттым, чөнки юл буе кайтканда барлык чәчелгән чәчүлекләрдә мотор иттереп чыгып, мотор иттереп үсеп баралар. Шуңа күрә Аллага Тәгаләдән шуны сорар идем. Исән сау менә бу уңышлар мотор иттереп үсеп, зур уңышлар бирсеннәр иде. Шуларны насыйп итсен иде. Кескене җыеп алырга, амбарларга салырга, һәм инде бездә инде татарларыбызда әйтелә шундый сүзләр. Әгәр дә ипик булса җырда була дип. Яңа Тинчәле авылының тарихы бик бай, кызыклы һәм үзенчәлекле. Бай тарихы белән еракларга килеп тоташкан Яңа Тинчәле авылының килеп чыгышы театральләштерелгән тамашаның бер өлешен алып торды. Милли киемнәрдән киенгән егет кызларның һәр хәрәкәтендә, үз-үзен тотышында милләтебезнең асылы, гүзәллеге чагылыш таба. Яшәешебезгә көч бирә, киләчәккә өмет уята. Шушы урында авылның төп геройлары бәйрәмнең түрендә булган хезмәт батырларын атап, мактап узасы килә. Бүген аларга кыр батырларына рәхмәтләрнең иң зурысын җиткерәсебез килә. Чөнки алар авыл, район, республикабыз, илебез таянышы. Бик кадерле бу Сабантуй. Кадерле ни өчен иң беренче без менә әти-әниләрнең, әби-бабаларның гырыфларын дәвам итәбез. Һәм яшь буыннарга тапшырып калдырабыз. Бу бик күп мәгънәле сүз, бик күп кырлы. Чөнки монда динебез дә керә, монда телебез дә керә. Менә күргәнсездер, авылда безнең бик уңган кешеләр яши. Аларга һәрберсенә матур-матур бүләкләр бирелде. Аллага шөкер, менә ел сайын авылда үсеш, авылның тирәклеге, авылның киләчәге менә ул барса тора үзебездән һәм киләчәк яшьләрдән. Һәр авыл, һәр җирлек хезмәт бәйрәмен авыл хуҗалыгы тармагындагы матур эшләре белән каршылый. Игенче механизаторларыбыз җир куенына салган алтын бөртекләрдән мул уңыш алырга бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Биек Тукаебыз чарак, җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яусын, дип телисе генә кала. Буа районының халкының кәефе бик әйбәт. Бүгенге көндә бөтен планлаштырылган чәчүлек эшләрен эшләп бетердек. Апрельнең 20-ләрендә кырларга чыккан идек инде без. 9 майдан сын. Бер-ике көнлек эш кенә калган иде, но яңгырлар килде. Яңгырлар килеп бөтен эшен туктатты. Но анарга карамастан да бөтен эшләребез эшләнелеп бетте. Тинчәле халкы
Tırışkalık, bizning tırışlığı bilen indi bilip turasız rayonlarda da birinci orundan alıp turatan avullarının birisi. Hem indi jilligimiz de bizning bilip turasız indi motor parklar salındı, çeşmeler salındı, asfaltlar, yollarımız var. Yana gelişmeli, bilip görüngen bütün işler bizim göz alnımızda. Sabantoy meydanı dostlar bilen ışraşı uğruna evrilip, özünün qabatlanmaz beyram ruhu, dertli küreş, at şabışları hem mavıqtırgış milli oyunları bilen özüne jelip bite. Beyramda burungu gırıf gadetler, jır büyüler, yılalar, oyunlar bir-birisi bilen ürilip bardı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de bugün Tinçeli avlunda şimdi ulug beyram, saban toyu, bütün avuldaşlar, kaçkan konaklar, şimdi zor dereceli konaklarımız var. Şimdi saban toyu bik motor, şimdi başlanıp gitti. Şimdi şulay motor itip devam da etsin. Saban toyu bütün şimdi halklarının, etik bizim Tatar halkının ayrımda milli beyramımız. Bu aybir şimdi bizim avulda şimdi bik küp yıllar, bir 20 yıllaptır şimdi avulda saban toyu itip beyram itiyor. Bu halkını bu kadar yetiştirip bizge bayram uyuşturgan için kim uyuşturgan sizlarga bir zor rahmet. Elhamdülillah şükür, barısı da yaxşı. Bir zor rahmet. Her yılda bizning kızlı sponsorlar, özümüzün avuldaşlar, alarga bik zor rahmet etisi kile. Yaxşıgıda urajaylar alır yazsın, bıyılgısa. Bizde ekmek olsa, znaş, ilimizde de asılık olmaz. Tinşeli'de milli beyram, soban toyu, tontana, kır batırları hizmeti, soban toyda maqtala, milli oyunlar gürkile, tuğan jir kışağında, halkımızın yaşarligin inandırıp dağında. Biz yıl sayın eligi beyram günlerinde bilgili bir dulqınlanu bilen ruhi mirasımızga, üz asılımızga koytabız. Bu yılda soban toylarımız yoktu, motor bütsin, iste kalırlık bulsun. Ben Nur Hasanov, İskender Kıymaldinov, Tahir Hasanov, Tataristan yangalıkları. Яңа Тиншәленең кыр һәм көрәш батырларын ошаклыганнан соң буада район күләм сабан туе бәйрәме башланды. Балалар хезмәт туена нинди уңышлар белән килгәнен, гомумән бәйрәм кәефен хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов күреп кайтты. Татарларның иң изге бәйрәме сабан туй. Кызык көннәрдә дә, салкын көннәрдә дә, әлбәттә инде яңгыр астында да үткәрелә. Татарстанда шикәр чигендере белән дан тоткан төбәктә сабан туе ел сайын зурдан кубып үткәрелә. Hürmetli yaktaşlar, әлеге бәйрәм тынычлык, дуслык, яхшылык, халыклар бердәмлеге символы, онытылмаслык матур хатирә булып калсын һәм барыбызны да яңа игелекле эшләргә рухландырсын. Бәйрәмнең батырлары билгеле. Ул бу аланна җыелган әлеге төбәкнең эшчән халкы. Алар кыр батырлары, хезмәт алдынгылары. Аралашабыз, уйныйбыз, шаярабыз, бәйрәм итәбез. Һәм мин телим барыгызга да саулык, сәламәтлек. Бәйрәмгә килгән халык күп милләтле Буа төбәгенең традицион уен йолалары белән беррәттән заманча күңел ачу чараларында да катнашты. Сабан туе менә башланып китте, бик матур, менә атларча баш карыйбыз. Шулай кызыксынучылар атта йөрде. Хәтта дөягә атланып үзен чын шул хуҗасы итеп тоя алды. Угощайтесь, угощайтесь. Ой, только спекли, вкусный, жирный. Әйе, сабан туй бер үк вакытта борынгы да, шул ук вакытта мәңге яшь бәйрәм. Халык аны елда көтеп ала. Vallahi şükür күңелем бара берим, шатланам, чөнки кичкенә балалар күп, яшүсмерләр күп. Бу милләтнең киләчәге бар дигән дәлил бит. Миңа сабан туй бик ошый. Монда бик күп уйнар, атлар. Иң күбесе миңа атлар ошый. Елда сабан туйда катнашабыз, Аллага шөкер. Бу безнең халкыбызның яраткан бәйрәме. Ул инде элеккегедән әз генә аерылып килә, үзгәрә бара үзенә күрә. Әмма ләкин шу бәйрәм төсмерен югалтмый. Аның формалары әзрәк үзгәрде инде, теге күбрәк концерт өлеше, күбрәк шундый кызыклы, мавыктыргыч уеннары. Рәхим итегез, рәхим итегез. Бик әйбәт.
Настроениебез әйбәт. Сабантуй бүген Аллаһка шөкер. Көнебез матур, настроениебез матур. Бик шат. Шушындый әзерлек белән бу районны әзерләнгән. Сабантуй без бик матур бара. Матур да. Мәйданнар яңарган, кешеләр халык күп, погода әйбәт. Барсы да шуй. Сабантуй кысаларында иң кызыклы чараларның берсе милли көрәш. Буа районы Сабантуйы батыры булып, Россиянең спорт мастеры Иске Тинчәле авылыннан Марат Миначев калды. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яулыклары. Шәһәр һәм район үзәкләрендә сабан туйлары гөрләп узды. Казанда милли бәйрәмебез киләсе якшәмбе көнне 19 июньдә була. Кунакларны Тынычлык бистәсендәге каенлыкта төп мәйданчыкта көтәләр. Анда үзәк вокзалдан шәһәр яны поездларында барырга мөмкин. Юл вакыты кыска 13 минут чамасы. Махсус автобус рейслары да оештырыла. Казанда сабан туе 3 мәйданда, Тынычлык, Дәрвишләр бистәләре каенлыкларында, шулай ук Аккош күл янындагы урман паркында оештырыла. Татарстанда М12 трассасы участогы төзелешендә эш темпын арттырырга кирәк. Төзелеш барышын Россия вице-премьеры Марат Хуснуллин һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бәяләде. Трасса Мәскәү, Түбән Новгород, Казан шәһәрләрен таштыра. Тулырак мәгълүмат киләсе репортажда. 4 полосалы тиз йөрүчле трасса Иделнең уң һәм сул як ярларын таштыра. Тиздән биредә транспорт хәрәкәте башлана. Төзелешне мөмкин кадәр тизрәк тәмамлау өчен эшләр бер туктаусыз алып барыла. Объектта төзү типларын Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия вице-премьеры Марат Хуснуллин бәяләде. 3 километра 600 метров. Татарстанда Идел аша салына торган икенче күпер республиканың Югары Слан һәм Лаиш районнарын таштыра. Ул М12 магистральның төп объектларының берсе була. Трасса Мәскәү, Түбән Новгород, Казан шәһәрләрен таштыра. Проект катлаулы, мондай объектлар күп еллар дәвамында төзелә. Без аны 3 елда төзеп бетергә исәплибез, дип билгеләп үтте Марат Хуснуллин. Киләчәктә трасса зур проект. Европа белән Көнбатыш Кытай арасындагы юл коридорының бер өлеше була. Ул Санкт-Петербург, Мәскәү, Казан, Екатеринбург, Чиләбе, Төмән, Новосибирск, Иркутск, Чита шәһәрләрен таштыра. Фанис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары. Табигать сакчылары Казанда экологик яз республика акциясендә актив катнашучыларны бүләкләделәр. Быел Татарстанда 2 айлыкта 755 меңнән артык кеше катнашкан. Алар активистлар, укучылар, табигать чисталыгына битараф булмаган гади кешеләр. Кайберәүләре территорияләрне сөкләндерүдә бөтен гаиләләре белән катнашты. Яшел зоналарда яшеллек саклансын өчен, аларны шүпләмәскә яки шүпле вакытында җыеп алырга кирәк. 2 ай дәвамында Татарстанда экологик яз акциясе барды. Быелгы төзекләндерү мәләрендә 750 меңнән артык кеше катнашкан. Ул кем катнашырга мероприятиеләрдә, кем үзе гаиләсе белән чыга, кем дуслары белән чыга, урамны чистарта, елгаларда тәртип сала, урманнарны чистарта. Ул безнең халык. Татарстанның халкы, аның белән без гурланабыз, безнең халкыбыз шундый бар. Дисәң, ул кем шундый табигатька отношениесе бар, шул именно кешеләргә дә шундый яхшы матур отношение дип саныйм. Экологик акциядә катнашуның матур үрнәген Кама тамагындагы күп балалы Шәйхәйдаровлар гаиләсе күрсәтте. Гаилә эмәләрдә актив катнашып кына калмый, 11 ел дәвамында агачлар утыртып, туган якны гөлбакча иткән. Антоновка авылы янындагы калкулыкта 100 гектар җирдә алар утырткан агачлар шаулап үсә. 100 гектар тирәсе җирдә 50 мең тирәсе агач утырттык. Үзебез генә түгел, безнең дуслар белән кемдер Казаннан, кемдер Мәскәүдән, бездә урман утыртуда катнашты чит ил студентлары. Без утыртабыз төрле чокыр урынында. Анда урманчылар техника белән керә алмый. Без анда көрәк белән казыйбыз, утыртабыз, үзебез үсентекләрне алабыз. Питомниклардан үзебез үстерәбез. Күп балалы гаиләне иң яхшы экологик гаилә номинациясендә бүләкләделәр. Сделали историю не только для своих, это на самом деле историю для своих правнуков даже. Иң яхшы балалар бакчасы, мәктәп, предприятие, масса күләм мәгълүмат чараларында зурладылар. Экологик теманы яктыртуда актив эшләгән өчен безнең телерадиокомпанияда бүләксез калмады.
2 айлык тәмамланса да, республикада экологик акцияләрнең иң кызган чагы гына әле. Экология ил күләм проекты буенча солыкларны яр буйларын чистарту дәвам итә. Татарстан экология өлкәсендә узган елгы эш нәтиҗәләре буенча илдә беренче урында. Киләчәк максат та табигатьне саклауда актив эшләү. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган өчен яңа штрафлар үз көченә керде. Бакча участокларында да, урман массивларында да закон бозу очраклары күзәтелә. Урманда учак яккан өчен иң зур штраф каралган. Айрым режим вакытында учак ягып, табигатькә зыян килгән очракта штраф суммасы 8 мең сумнан алып 20 меңгә кадәр җитәргә мөмкин. Табигатьтә дачадан читтә шашлык кыздырган өчен 5 мең сумга кадәр штраф салына. Татарстанда яшәүчеләр бушлай газны тоташтыруга 14 мең гариза биргән. Ил президенты карары буенча зәңгәр ягулыкны участок шикләренә кадәр бушлай кертәләр. Газны бакча ширкәтләренә таштыру мөмкинлекләре дә бар. Татарстанда 18 мең йортка газ кертүгә заявка бирелгән. Президент программасында катнашуга шул кадәр кеше дәгъва итә. 2023 ел азагына кадәр 10 мең кешегә газ кертелә. Программа буенча трубаларны җир участогы чигенә кадәр сузалар. Бакчачылык ширкәтләре өчен шартлар башкача. Если он расположен в границах населенного пункта, садово-некоммерческое товарищество и жилой дом зарегистрирован право собственности. Бакчачылык ширкәтләрендә газ кертүнең үзенчәлекләре бар. Бушлай трубалар бакчачылык ширкәтләре чигенә кадәр генә сузыла. Эчтәге территориядә кешеләр үзләре түләп кенә йортларны газга таштыра ала. Участок территориясе өчен хуҗа җаваплы. Сайлау мөмкинлеге бар. Коммуникацияләрне өйгә кадәр газ хезмәте яки коммерция компаниясе үткәрә. Вот эти ставки, они установлены. В среднем вот прокладка внутриземельного участка стандартная. Ставкалар билгеләнде. Уртача алганда жер участогында трубалар сузу 60 мең сумга якын. Тагын казан, счетчик һәм плитәгә түләргә кирәк. Бәяләрне карау мөмкинлеге бар. Аз киремле, күп балалы гаиләләр, Бөек Ватан сугышы ветераннарына 80 мең сумга кадәр субсидия бирелә. Аларга гаризалар социаль яклау бүлекләрендә кабул ителә. Республикада 600 коммуникацияләргә ташкан. Тоташтыру өчен коммуникацияне дәүләт хезмәтләре порталы яки район газ хезмәте офислары аша җайга сарга мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Диана Василова, Татарстан яңалыклары. Шит кеше бурычларын түләүне таләп итәләр. Түбән Новгородта яшәүче бер хатын-кыз катлаулы хәлдә калган. Түбән Камадагы юридик адашы бурычларын аның исәбенә күчергәннәр. Проблема ни өчен чишелеш тапмый, теманы хәбәрчебез дәвам итә. ЮХИДИ штрафлары, коммуналь хезмәтләр өчен бурычлар. Пени. Түбән Новгород өлкәсеннән Наталья Поливаега 200 мең сумнан артык бурыч билгеләнгән. Ул берничә ел Татарстандагы юридик яктан охшаш кешедән интегә. Ике хатын-кыз бер елда, бер көнне туган. Фамилияләре, исемнәре, әтиләренең исемнәре дә тәңгәл килә. Это история с начала 2017 года. На тот момент моя фамилия была Волкова. Бу мәхшәр 2017 елда башланды. Ул чакта мин Волкова фамилиясын йөрттем. Минем хезмәт хакымнан акчаны алып кала башладылар. Аны адашым Волкова Наталья Александровнаның әҗәтләре хисабына тотып калулары ачыкланды. 2017-18 елларда акчаның бер өлешен приставлар кире кайтарса да, быел янә бурычлары ачыкланган. Натальяның адашы Түбән Кама районының бер авылында яши. Без теркәлгән урыны буенча эзләп таптык. Тик хатынны күрмәдек. Ишекне ире ачты. Она просто не может никак платить эти штрафы туда-сюда. Ире хатынның телефон номерын бирде. Без Натальяга шалтыраттык. Телефон аша сөйләшкәндә ул Түбән Новгородта бурычлары булмавын, инсталляцияләргә мөрәҗәгать итүнең нәтиҗә бирмәвен аңлатты. Я ходила, разбиралась. А толку-то? Меня тоже и карты арестовывали, ничего только не делали. Түбән Новгородтан Натальяда берничә структурага мөрәҗәгать иткән. 5 ел элек Татарстан приставлары аны игезәкләр реестрына керткән. Ул хәтта фамилиясын һәм паспортын да алыштырган. Әмма бурычлар кабат барлыкка килгән. Недавно обнаружила на сайте госуслуг, которая... Күптән түгел дәүләт хезмәтләре сайтында хисапның минем яңа фамилияга теркәлүен ачыкладым. Суд бурычлары алмаштырылган паспорт мәгълүматларына теркәлгән.
Безнең телеканал Татарстан буенча суд приставлары матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать итте. Анда шәхси мәгълүматны ачу хукукы юк. Юридик яктан тәңгәл гражданнар ведомство сайтында электрон мөрәҗәгать формасын тутырга тиеш дип аңлаттылар. Карау вакыты 2 көн. Гражданның эше буенча бурычлы буларак ялгыш тәңгәлләшүен раслый торган документларны алганнан соң, эш кузгаткан суд приставы кичекмәстән гражданга элек салынган барлык шикләүләрне юкка чыгара. Приставлар белән элемтәне Наталья җайга сала алмаган. Юристлар күзәтчелек органнарына мөрәҗәгать итәргә киңәш бирә. Если ситуация как-то не разрешается, да, мы видим какое-то бездействие. Әгәр хәлгә ачыклык кертелмәсә, вазифа изатларының гамьсезлеге өчен органнарга шулай ук суд тәртибендә гариза бирергә мөмкин. Наталья чираттагы сорауга җавап көтә. Бу вакыт эчендә банк карталарыннан файдаланмый, чит кеше бурычлары өчен бердән-бер торагын, ипотека фатирын тарып алуларыннан курка. Искәндәр Гамалдинов, Фируза Насырова, Андрей Батманов, Илдар Галәветдинов, Татарстан ялыклары. Балаларны федераль куркынычсызлык хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе музеена чакырдылар. Экскурсияны Лаеш балалар йортында тәрбияләнүчеләр өчен үткәрделәр. Аларга Казан губернасының гадәттән тыш комиссиясе төзелү турындагы документаль фильм һәм экспонатлар күрсәтелде. Алар арасында диверсияләрне раслаучы әйберләр, җинаять эшләре буенча фрагментлар, Бөек Ватан сугышы елларындагы күренекле разведчиклар турындагы материаллар да бар. Казанда интерактив кичке ашларны тәкъдим итәләр. Узган атнада үзбәк милли сыйларының серләрен ачтылар. Махсус тәмләткечләр кулланып пешерелгән сый-нигъмәт, аш-су әзерләүче осталар турында Искәндәр Гамалдинов репортажында. Вот этот плов мы хотели сделать на улице, вам показать, но вы увидели, что дождь идет. Телеңне йотарлык тәмле палау пешерү өчен күп вакыт кирәкми. Аш-су остасы алдан ук барысында чамалый. Башта кайнап торган майга сыер, сарык итен салып кыздыра, бер мизгелдә казанга туралган суган кишер өсти. Ярты сәгатьтән соң дөге сала. Һәрберсенең үз вакыты бар. Мы хотели показать нашу кухню, узбекскую кухню. Үзебезнең үзбәк кухнясын күрсәтергә теләдек. Барысы да Үзбәкстаннан. Яңа җыелган һәм киптерелгән кары җиләк җимеш алып килдек. Сез аларның нинди икәнен барысын да күрә аласыз. Артан сөйләп торуның кирәге юк. Без Татарстан Республикасы белән сәүдә икътисади, инвестицион, мәдәни хезмәттәшлекне үстерү белән кызыксынабыз. Үзбәкстанда пылауның 60-тан артык төрен әзерлиләр. Өстәвенә тәмләткечләр бер төрле диярлек. Тәмнәре төрлечә. Пылау пешерүнең унарча ысылуы билгеле. Пылауны туйларга да, бәйрәмнәргә дә әзерлиләр. Шәрык традициясе буенча пылауны ир атлар гына әзерли. Хатын-кызларга хәтта Казан янына килергә дә рөхсәт юк. Минем уйлавымча, ризык ул мәдәниятның бер өлеше булып тора. Чөнки мәдәниятне аңлар өчен, гореф-гадәтләрен аңлаган өчен, безнең мөхитне аңлар өчен ризык аша ул юл кыскара. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу гадәт бик яхшы, аны быел аеруча ул тирән мәгънәгә ия, чөнки быел безнең Россия Федерациясендә халык елы. Исегезгә төшерәбез, Казанда гастрономик кичке ашларны күрсәтүне казах кухнясыннан башладылар. Бишбармак пешерделәр. Нам кажется, что именно через вот кухню можно окунуться в богатство каждой страны. Безгә нәкъ менә милли аш-су аша һәр илнең байлыгын белү мөмкинлеге бар. Без консуллыклар белән тыгыз дуслыкта яшибез. Шул рәвешле Казанның күп милләтле булуын һәм җәлеп итүчәнлеген күрсәтәбез. Хәзер Казанда төрле илләрнең генераль консуллыгы исәпләнә. Кайсы илнең популяр ризыгын икенче тапкыр тәкъдим итерләр, монысы әле сер. Искәндәр Гамалдинов, Дамир Мухаммедханов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау-сәламәт булыгыз.